Привет, красопетка! Кая? Мин обычно йөрим кызлар артыннан. Ну, халык ярата мине, име? Булмас, син түзгәнлеген мин түзермен. Хуанита. Әйдә икенче, өченче сорауга күчик әле. Нишләп сиңа бәрәләр авырта миңа, Рамил, йөрәгемә прямо авыр. По полям, по полям, Синий трактор едет к нам. Тоже, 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 тоже Песенка поет. А ну, малыш, давай, отгадай. Кто же, кто же, кто же, кто же Песенка эту программу ведет? Шалтыратма, башка шалтыратма. Сәлам, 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 бу шалтыратма тапшыруы. Безнең кунагыбыз бүген Рамил Шарапов. Сезнең алкышлар. Лилия Кадирова. Миңа О, куя. рәхмәт. Сәлам. Беренче кеше мине теге әйтте исемемне белеп торсын Рамил Лилия Ничек инде Кадиров мин икән. сине белмәскә? Ничек хәлләр, Рамил? Лилия әйбәт. Син миңа бит инде өч ай чыгасың, әйеме? 4 ай, 4 ай артыннан йөрим, Дүрт Рамилнең ай. киленде дип көчкә Әй, Мин килде. обычно йөрим кызлар артыннан. Ә син 4 Ә мин, ай. ә мин дә егетләр Син артыннан мине көтеп йөргән. алдыңмы? Көттем. Ну, Лилия, прическа мощь, конечно. Бүген все, Рамилдән булачак шаярулар. Ничек шаярулар? Бу просто взрыв на макаронной фабрике. Ананас дидең син тагын? Юк, ананас баш. Лапша. Менә ничек алдырырга белмәй, шулай алдырдың инде хәзер. Кстати, бу пальмага күбрәк туры килә. Мин әйе шулай программага туры килерлек иттереп әзерләнеп килдем бүген. Менә мин дә кап-карадан. Матур. Агент 007. Әллә нинди актерларга ошап киттең, шаккаткыч. Әллә нинди дигән кем әле? Гел шундый елмаюың ошады миңа. Ярар, рәхмәт. Син безнең тапшыруны караганың бармы соң? Син аңлагансыңдыр инде. Юк. Бар, бер-ике тапкыр бар. Ток бәрелә. Ялгыш, ялгыш кына эләккәнең бар булгандыр инде теге. Артистлар үзләре. Кызык өчен генә караган идем, әйбәт микән дип. Но халык ярата мине, име? Әйбәт икән. Халык сине үлеп я. Мин бит синең комментарийларыңны укырга керәм анда. Әйе, аны мин үзем дә кереп шул шуларны берничә тапкыр укып белән чыгам. кереп утырасың. Апайларың, әбиләрең сине сразу ул комментарийлар белән пусть говорят тапшыруына гына. Юк, рәхмәт, ярый әле алар бар. Әйеме? Менә тагын кем языр комментарий? Ну, мин сиңа, Лилия, нәрсә дип әйтим? Бар тик уңышлар телим. Рәхмәт. Теге шундый өлкә инде ул, бөтенесен ярап та бетә алмыйсың. Кем ничек тырыша менә. Әйтә бит, сөйләве белән булдырмаса, чәче белән булса да ала. Ярар, рәхмәт, Рамил. Алайса мин сиңа хәзер кагыйдәләрне Аңлатып аңлатам. китәсең. Әйе. Әйе. Мин примерно беләм. Миндә бар 5 сорау. Һәм бу сорауларга җавапны син беләсеңме, юкмы, анысы мөһим түгел. Иң мөһиме синең телефон кенәгеңдәге дусларың белергә тиеш. Бармы диген син анда дуслар? Бөтен номерларыңны да удалить килмәгәнсеңдер бит. Врач, пожарник, полицейский. Ну, без җырчыларга шалтыратабыз инде обычно. Җырчыларга. Әйе, туеп беттеләр инде безнең җырчылар теге гел бер үк кешегә шалтырата, шалтырата, кайберләре тагын шуннан шалтыратасыз менә инде, диләр. Алло, алло, ишетелмисең? Алло. Шуңа күрә сиңа сорау бирәбез. Без синең телефоныңнан табабыз бер номер, шалтыратабыз. Синең рөхсәтең белән, әлбәттә инде. Әгәр дә ул кеше сиңа дөрес җавап бирми икән, без сине сугабыз ток белән. Менә шушының белән. Әйе. Кирәкме соң? Һә, дусларыңның акылымы юкмы икәнен беләбез, һәм инде дусларыңның кем икәнен әйт, һәм мин синең кем икәнеңне әйтермен дигәннәр, шуңа күрә ахырдан бер шундый нәтиҗә дә чыгарып куячакбыз. Хәзерге заман дуслары миңа начар булсын өчен нәрсә генә эшләмәсләр. Әйе, юри әйтмәскә дә мөмкиннәр, бездә андый моментлар булды. Ярар, булды, башлыйбыз. Бәлкем тиз-тиз генә 5 тапкыр, 5 тапкыр басып Да, алабыз, 5 түзеп алам мин. Юк, алай ярамый. Юкмы? Авыр булса, начар булып китсә, скорыйлар чакыртасың. Булмас, син түзгәнне генә мин түзермен. Хуанита. Хуанита. Так, Рамил Шарапов, Лилия Кадырова һәм без тапшыруны башлыйбыз. Киттек. Трубкаңны шалтыратма, башка шалтыратма. Так, әйдә киттек. Шотландия иленең милли хайваны кем? Син. Юк. Ат. А. Ат. Б. Сыер. В. Единорог. Я. Г. Бүре. Бүре. Мин никтер Шотландия, Швейцария. Шотландия, Шотландия. Минемчә сыер. Әйдә, телефоныңны бир. Хәзер без кемгәдер шалтыратабыз. Юк, ә мин әйтергә ярамый. Юк, синең җавабың безгә кирәк түгел бит. Безгә обязательно синең дусларың. Менә миңа бик тә Швейцария яклары ошый. Ә юк, Телефоныңны бир Шотландия. әле, әйдә, вакытны сузып утырма, бары синең ул ток-шоуга барып җитәсең Так, булачак. юк, мин моны бит беләмдер дип уйлыйм инде мин аны. Ат дисең син, әйеме? Или сыер Юк, дидеңме? сыер дидем. Ага, Менә сыер. сыер дип Истә әйтәсең, калдырдык. ат дип ишетә ул. Мин кем дип белим инде, кем, кемгә Телефоныңны шалтыратам? бир. Телефоныңны бир. Мә. Так, киттек. Ә ул кеше трубкасын алмаса. Кире, ну, табабыз башка номер димәк. Ай, Фәрит. Алмаз Гильмутдинов. А, Ник Гильмутдиновтан Ну, башлыйбыз? әйдә, Ленарга шалтыратабыз. Кем соң ул? Гилязов. Гилязов. А, Гилязовка шалтыратабыз, так, Ленар. Ленар Гилязов. Татар радиосының алып баручысы. Әйе. Ул бу сорауга җавапны беләдер дип уйлыйсыңмы? Әйеме? Белмим. Әйдә, сиңа шалтыратабыз. Андый э, сораучылар булгандыр инде. Шалтырата аласың, теләсәң. Әти белми. Явно. Ленар белми. О, мин белмим, бәлки ул беләдер. Менә мин юлда баручы дустым бар, Раил Звукач дигән шалтырата икән. Раил Звукач. Син аңа шалтыраткан идең бугай, инде, Мин сиңа шалтыратачакмын. Так, Звукач. Но телефон тотмаска мөмкин. Так, киттек. Шалтыратабыз Раил Звукачка. Син менә сорауны кабатларсың инде. Менә беренче сорау. Раил. Кара, мин программада шалтыратма дигән. Әйе. Смотри, сорау шундый. Тыңлагыз бөтен машина белән. Мин ике куяны бергә тотам хә. Бер минут вакытым бар. Бер минут вакыты минем. Шотландия иленең милли хайваны кем? Ат, сыер, единорог, бүре. Шотландия. Иленең милли хайваны ат, сыер, единорог, бүре. Уйла, единорог точно булмаска мөмкин. Яшел кәгазьләрдә төшерәләрме? Бүре что ли? Барышыгызны урыйм. Әгәр дә дөрес булмаса, миңа ток бәрәчәк хә. 60-ка куйдылар. Так. Безнең ничә минут вакыт? 15 секунд калды, тиз, ике баш утыра. Уйлап тегин. Бүре. Точномы? Юк. Но 4 секунд. Ну, бүредер инде, белмим. Пока. Димәк, Раил янында кем бар анда? А? Раил янында кем бара? Иптәш малай. Икесенә дә сәлам әйтерсең миннән. Шотландия иленең милли хайваны сиңа алар бүре диделәр. Әйе. Ә син беләсеңме дөрес җавапны? Шотландия иленең милли хайваны ул единорог. Җавап дөрес түгел, шуңа күрә ток сугабыз. Ә единорог булдымыни? Әйе. Представляешь? Прикинь, ә Прикинь, Швейцариянеке Шотландия. сыер, значит. Кая? Булды бит бу, булды, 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 күрдеңме? Биеп йөри ул монда. Я ничек? Уяндыңмы? Мин үзем дөрес җавапны димәк сызып ташладым бит. Ә, яларга единорог түгел дидең үзең. Ә, мин никтер сыер, сыер, мин. Ә, юк инде. Нинди сыер инде Не, Швейцариядә? не, Шотландиядә, Швейцариядә. Индиядәдер ул сыер. Әйе. Изге хайван. Яра булды. Надан. Беренче сорау полет нормальный, без дәвам итәбез һәм икенче сорау. Юк, болай выдержать. Бик җиңел сорау. Бу сорауга җавапны инде бик күп кеше белергә тиеш. Әйе. Син. Синең дусларыңнан башка. Бер мизгел, бер мизгел ничә секунд бара? Моның теориясе бар. Әйдә икенче, өченче сорауга күчик әле. Так, телефоныгызны миңа блокировкадан алып бирсәгез, мин сезгә бик рәхмәтле булырым. Тукта, давлениеләрем күтәрелде. Тирләп чыктыңмы, Равил? Раилгә бирим әле. Так, Раилә бүтән шылтыратырга ярамый. Раилгә шылтыратмыйбыз. Юк, акыллы Бер кеше кирәк мизгел инде. аның теориясе бар, әйеме? Азат Абитов. Бәлкем мин аны беләм дәдер инде. Күпме дип уйлыйсың? Ничә секунд дисеңме? Бер мизгел, әйе. Ничә секунд бара? Теория буенча бар аның үзенең теориясе. Әллә нинди бер шәп кенә тек абзыең уйлап чыгарган инде. Син миңа сорауны хәзер әйт. Бер мизгел ничә секунд бара? Ә мин конкретно бер сорау гына әйтергә тиеш. Или Әйе, 15 сан. секунд, или 10, Әйе, или 1. мәсәлән, мәсәлән, әйе. Хәзер мин кая уки Google-га кермә. Алмаз Юнусов белә микән бу сорауга җавапны? Алмаз. Юк, шалтыратма. Хәзер ул кузгалып беткәнче бетереп сезгә. Так. Анда Башкортстан вакыты. Аршак Алтунян. Тәгәриләр алмалар. Аршак Алтунян. Ул Мәскәүдә, анда роуминг. Так, Илсия Бадретдинова. Юк, Канатым. Апасы йоклыйдыр әле ул, кичә Open Air-да. Банан. Кем ул банан? А? Банан. Мия? Банан. Банан. Уразовым әллә? Юк, бәлеш бит ул. Не, аның шул татарчасы ич инде бананның. Әйме, все аңладым. Юк, банан инде ул безнең теге була бит теге авылда һәрбер кушаматның, ә, һәрбер егетнең үз кушаматы була. Әйе. Шул егет. Ярар. Үзе генә карамасын инде, Ходаем. Блокнот. Нинди? Блокнот та бармыни? Әйе, номер блокнот. Телефон номерын кереп кенә карыйм әле бар. Бар, телефон номеры да бар. Тагы кемнәр бар анда? Хәзер. Ого! Алия Броккер. Броккер. Брокколи түгелме точно? Броккер. Юк, күптән югалды инде ул. Шәүкәт абый бар менә, Шәүкәт. Шәүкәт абый ток бәрдергә может. Так, менә Азат Абитовны нитеп Күңелеңдә калдымы? Ә? Күңелеңдә калдымы Азат Абитов? Азат Абитовны сынап карасың. Винарис бар менә. Ә? Винарис. Винарис минем белән хәзер 5 минут сөйләшеп утырачак ул хәлләр белән. Виталий Агапов. Юк, менә акыллы кеше кирәк бит. Нәй. Кая, бирә Энҗе апа булырга тиеш анда. Әйдә эзлибез Энҗе апа. Энҗе апа. Энҗе апа кем ул? Энҗе апа минем укытучым ул шулай, күршем авылда. Так, киттек. Монда бар Заббарова Энҗе. Заббарова Энҗе. Поехали, беренче Анда тапкыр. беренче номер булырга мөмкин. Юк, бер генә номер. 15 шалтыратабызмы? Шалтыратып Синең бер минут вакытың бар, дөрес җавап бирмәсә, ток сугабыз. Эй. Бер мизгел ничә секунд бара? Баласын ашаткан вакытта гына эләкмәсә ярар. Ярар, башка номерга шалтыратабыз. Әгәр дә ул сөйләшә алмый икән, трубкасын алмый икән, дөресрәге. Болай булырга тиеш түгел, Хуанита. Нишлисең син? Син Хуан Карлосны мондый хәлгә Рәхмәт Энҗе калдырганың апага. юк иде. Энҗе апайга. Бу синең укытучыңмы? Энҗе апа безне укытты да ул. Укытучы да минем күршем дә, тугры күршем дип әйтәсе килә. Пользователь занят. Бала ашатадыр инде. Нет, да. Баласы бармыни? Бар, Аллага шөкер. Бәләкәй баласы. Бар. Булмады әле бу Энҗе апайдан. Так, Гули Шайх. Гули Шайх шалтыратыйк. Шалтыратыйк. Әйдә шалтыратыйк. Әйдә шалтыратыйк әле. Йоклыйдыр ул только ул вакыт. Бу вакытта. Ул унберләрсез тормый. Әй, Рамил. Әй, Рамил. Бу нинди Юк, аңламам тагын бер. Ну, дөрес әйтәчәк. 100% әйтәм. Шарапов, хәерле иртә. Сәлам. Сәлам. Кара, вакыт әз, мин шалтыратма тапшыруында утырам. Сиңа сорау. Шалтыратма тапшыруында. Әйе, әйе. Бер мизгел, бер мизгел ничә секунд бара? Аржын. Бер мизгел это бер секунд, наверное. Бер секунд, әй. Әй. Монда полный үтә дә китә. Үтә дә китә. Мин дә шулай дип уйладым да, просто мин не урысча әйтсәк сомневаться итә башлаган идем. Бер токны бәрдердем инде мин. Әйе. Ну, каты бәрә икән монда. Галинә, сәлам. Балтачка кайтабызмы? Тукта әле мин вакытны алып, бер мизгел тизрәк уки Гуглга кер. Это же инде мгновение. Мгновение, ул апай, мгновение. Мгновение. Үтә дә китә. Мгновение. Монда мин беләсеңме, бу тапшыруда ничә мизгелемне калдырдым. Все, вакыт бетте. Вакыт бетте, пока. Короче, Короче, Гөлнапаегыз бер мизгел, бер секунд дип әйтте, әйме? Әлбәттә инде мин мондый җиңел сорау әзерләп килмәдем ич инде сиңа дигәндә. Бер секунд, оказывается, бер, бер мизгел 90 секунд бара. 90. 90? А, тогайда бәргестан. Ай, авырта. Нишләп сиңа бәрәләр авырта миңа, Рамил, йөрәгемә прямо авыр. Кая сүгик әле? Бер мизгел, бер секунд. Менә шундый теория бар икән, мин хәтта белмәгән идем. Менә моннан нинди акыл булып китәбез без, ә, бөтенебез дә. Алга таба дәвам итәбез һәм безнең өченче сорау. Лилия, тукта әле. Мин троллейбус көтеп Шарапҗанны чакырыйм әле. Ә, бәлки Шарапҗаннан булыр, ә? Шарапҗанның дуслары акыллырак булмас микән? Болай булырга тиеш түгел бу. Миңа нык читен, Лилия. Чакыр Шарапҗанны әйдә. Кайда утыра? Юк, чынлап кертим әле, пожалуйста. Мин голосовой сейчас кысыла башлады. Әйдә, әйдә, әйдә. Все, мин туда. Әйе. Аннары икене таксагыз да була. Сөйләштек. Әйе. Исәнмесез. Привет, красопетка. Не волновайся. Оставь меня в покое. Ишеттеңме да, Рамил Шараповны мескенкәем. Әлдә дёрганный йөри. Ул сиңа әйткән иде, ике яктан да ток куярга дип. Куярга. Үзенең хәленнән килмәде мин утыртырга. Аңа ике сорауга провал. Ә миңа өч тапкыр хәзер Өч сорау. мучиться. Ярар, без кайсы. Сайра давай. Аннан аз баш. О, Шарапов та шулай дигән. Без икебез бер тирә уйлыйбыз. Икегезгә бер баш. Так, э, киттек. Өченче сорау, Шарапҗан, син әзерме? Шарапов булмаем, акыллы бул. Кто, кем тудырган, шул чыккан. Ага. Давай. Так, киттек. Э, сыер. Сыер. Сарык. Дуңгыз. Әйттем мин сарык дигән кем икән. Эт. Ну? Кәҗә. Бә. Әтәч. Юлбарыс. Песи. Нәрсә бу? Тавык. Бирегезә шуңа даруын. Бака. Күптәннән шундыймы бу? Ишәк. Ат. Җәмәгать бу зоопаркка эләккән дип уйлыйдыр инде үзен. Ат. Сине трактор җырында бу хайваннар арасыннан кем юк? По полям, по полям, синий трактор едет к вам. Тоже, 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 тоже песенка поет. А ну, малыш, давай, отгадай. Кто же, кто же, кто же, кто же эту программу ведет? Сыер, сарык. Сыер, сарык, дуңгыз, эт, кәҗә, әтәч, юлбарыс, песи, тавык, бака, ишәк, ат, каз. Кайсы юк? Ну-ка, табыр, кат. Сарык, сыер. Сарык, сыер. Дуңгыз, эт. Дуңгыз, эт. Кәҗә, әтәч. Кәҗә, әтәч. Юлбарыс, песи. Юлбарыс, песи. Тавык, бака. Тавык, бака. Монда бит берничәсе юк түгелме сиңа? Юк, берсе генә юк. Өч тапкыр карадым шул видеоны. Ятлап бетердем. Ишәк, ат һәм каз. Мин бит ул мультфильмны караганда максимум дүрт хайван чыга. Ә җырың Анда чыннан да ул 9 минут бара икән ул видео. Шаккаттым караганда. Синий трактор едет, там там бер сөйләде хайваннарны. Сыер. Сыер. Бар бит инде сыер. Сыер бар. Му-му-му ди. Сарык. Сарык бә. Ага. Бармы сарык? Сарык бар. Дуңгыз. Дуңгыз точно бар. Эт. Этне күрдем мин анда. Кәҗә. Менә сарык белән кәҗәдә сомнений бар минем, конечно. Кәҗә вряд ли может. Ну, пока дальше барабыз. Әтәч. Әтәч булырга может. Юлбарыс. Юлбарыс. На каким боком ул йорт хайваннарына килеп эләккән анда? Песи. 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 Маца. Бар. Маца. Бармы? Син миннән сорыйсың, какой ул 9 минут ул тракторын карап утырган ди. Син, син. Синең балаларың бар. Все, балалар минем инде апаем трактор карамыйлар. Аларга хәзер другой мультфильм подавай. Тавык. Минме син? Тавык Юк, бармы? әтәч булгач, нәрсә анда тавык? Бака. Бака. Ну, бака белән юлбарыс бит икесе дә йорт хайваны түгел. Әй, шул. Ничә биреләр алар тракторда? Ишәк тә, мәсәлән. Ишәк. Ишәкне э, җырдан чыккышканын хәтерлисеңме? И, а! Әйе, бер куплетында, икенчесендә игаго ди. Игаго. Ялган сат алдаша. Ой, чуваш утырган дисең. Ат бар, ат бар, каз. Э, мин болай эшлик. Ага. Әйдә, Лилия, үзең җавап бир. Мин беләм. Да. Кәҗә, сарык, әтәч, тавык, бака. Менә бака ничә бирде ул тракторда? Кечкенә генә башы белән. Зур тракторда. Ә син күрдең инде аны. Кемне? Ә тагы кемнәр юк и? Мине кыса Рамин. Все, оныттым дөрес җавапны. Хәтерләмим. Юлбарыс. Юлбарыс ничә бирде ул тракторда? Син чау, нормально чабалар нишләп тракторда йөрү? Мин баканы понимаю. Ну, ничек? Точно берсе генә юкмы? Берсе генә Мин вообще бер дүртесен төшереп калдырыр идем әле. Әйдә, бир Так, телефонны. әйдә, логик яктан. Бака ничек кычкыра? Ква, Син ква. мыек белән Боларны телефоның үзенә- точно. Мин моны бу хайваннарны әйтә-әйтә Арып бетәсең. бер минутым үтеп китәчәк. Так, Гөлзада җырчы беләме бу ква, сорауны? ква. Юлбарыс ничек дип кычкырды анда? Белмим. Ә, лягушка. Тавык ничек? Ку-ку. Кикрику. Әтәч ничек? Ә? Әтәч? Әтәч? Кы-кы. Ә, Юк. Ә ничек менә җырга әтәчнең ниен сала аласыңмы син, кычкыруын? Менә сыерныкы була бит инде. Му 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 му. Тагын җырлар бик ошый миңа синең Юк. җырлавың. Тоже тоже песенку поет. Му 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 му. Белмим, карап көен таба. Ой, кем чакырды мине бу тапшыруга? Спасите. Алина Давыдова беләме бу сорауга җавапны? Вряд ли. Так, мультфильмнар кем карый? О, Джимми бар, Илмир Джимми. Юк. Карамыймы? Рөстәм Насыйбуллинга шалтыратыйк әле. Насыйбуллин кем ул? Да. Кем ул? Аның балалары кечкенә. Насыбуллин дип кенә язылган әйме исеме? Кем соң ул? Җырчы. Нинди җыр җырлый? Драматик бас иясе. Тавышыңны нормаль иттер. Да. Әйдә. Менә сиңа сорау, рәхәтлән, яме. Бер минут вакыт синдә. Рөстәм, тиз генә җавап бир. Мин, короче, программада шалтыратма дигән. Син мультфильмнар карарга яратасың. Сыер, сарык, дуңгыз, эт, кәҗә, әтәч, юлбарыс, песи. Мин дә шулай эшләр идем. Впервые в жизни бу тапшыруда гомер мондый хәл булган теге. Нәрсә? Кире шалтырат. Рөстәм барышын урам. Алло. Тапшыруда мин дим. Шалтыратма, тыңла. Сыер, сарык, дуңгыз, эт, кәҗә, әтәч, юлбарыс, хәбәтә. Песи, тавык, бака, ишәк, ат, каз. Теге синий трактор җырында бу хайваннар арасында кем юк? Сыер, сарык, дуңгыз, эт, кәҗә, әтәч, юлбарыс, песи, тавык, бака, ишәк, ат, каз. Явно ток бәргән. Эт юк бугай, эт юк бугай инде. Эт юк, да? Син иң күбе караганың бар бу мультфильмны. Кызым папалар мультигында нинди хайван юк арбада? 10 секунд калды. Сыер, сарык, дуңгыз, эт, кәҗә. Кәҗә бар анда. Кәҗә дә бар анда. Сарык, сарык, сарык. Сарык бармы анда? Бетте вакыт. Эт юк бугай инде. Дамы, да. Да. Сразу баласыннан сораса инде аксакал укыртылай. Сине трактор җырында бу хайваннар арасында син якын йөргәнең инде так-то. Тавык юк, тавык. Ә мин бит әйтмәдем әле. Булса ни? Без бит аның җавабын приняли. Ул бит эт диде. Эт диде бит. Аныкын. А. О, Шарапҗан. Шәпәң оча. Син мине не волновай. Әйдә, так. Ой. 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 Мин сезне Үлмәсә ярый инде. Характери. Яптым агун ишеген. Алла бетте. Мыегым, мыегыма тырпайды. Ой. Ой. Монда 15 торамы? 15. Миңа аның бише дә җитә. Өч сорау минуста, Шарапҗан. Икегезгә бергә Шарапов белән. Без түгел. Дуслар шундый безнең. Так, алга таба дәвам итәбез. Безнең дүртенче сорау финалга якынлашабыз. Һәм дүртенче сорау болай яңгырый. Матрица киносында Яптымаго. Нео нинди төстәге дару эчә? Әйдә, монда ике генә дару бар. Зәңгәр, кызыл. Зәңгәр, кызыл кайсын эчә? Эчкән, эчә. Нео. Син карадың матрицаны? Да. Нинди дару иде соң? Бик тәмле даруга чыгар. Әйдә, Әлмәдиневка шалтырат. А? Карадымы Алмаз? Так, кемнәр безнең киношниклар? Соң бу киноны бөтен кеше белә инде, әйдә. Әйдә. Хәзер нәрсә рамы илдем. Әйдә, киттек. Беләм мин характер. Эш күрсәтеп. Ильвина җырчы. Алмазга шалтырат. Тәки шалтыратабыз Алмазга. Ну, там мин бүтән анда. Акыллы кешене күрмим дим. Так, Алмаз Гыйльметдиновка шалтыратабыз. Матрица. Матрица киносында нинди, Нео нинди төстә даруны эчә? Син үзең беләсеңме соң? Зәңгәр наверное. Алло. Алмаз! Ау. Сәлам, мин шалтыратма тапшыруында. Сиңа вопрос. Матрица киносында Нео нинди төстәге дару эчә? Анда ике төстәге дару ул. Берсе зәңгәр, берсе кызыл. Нинди кинода? Матрица, матрица дим. Бу бит инде безнең кебек, ну погоди караңгы кеше. Ә нишләп сиңа матрица турында бирәләр соң сорау? Менә Лилиянең кем икәнен беләсең бит. Так, нинди төстә? Ну, белмим инде. Зәңгәр дип ал. Рәхмәт. Мин инде беләсеңме, дүртенчегә гына наверное, толк принимать. Дөрес түгелсең. Белмим бит, тукта. Уйлап бетер, зәңгәр или кызыл. Ага. Матрица киносында Нео нинди төстәге дару эчә? Вакыт үтә. Туктале. Ну! Әйдә, зәңгәр булсын. Дөрес түгел, Алмаз, пока. Су! Чынлап. Кызыл. Мин бит кызыл дидем. Зәңгәр. Алмаз зәңгәр диде. Точно. Ну, дусларым малай, ә? Шушы тапшыруның иң надан катнашучысы Рамил һәм Шарапҗан. Хәзер була иң кызык момент. Кайчан минем Мизгел. трамвай килә? Сиңа э, бу сорауга җавап табар өчен мин минут ярым вакыт бирәчәкмен. Миңа гына. Моны мин Син бер, беренче тапкыр шундый, әйе, исключение из правил. бу мин Искәрмә. җавап бирергә тиеш. Юк, син Дуслар җавап түгел. бир, дусларың җавап бирә. Ләкин сезнең бер минут, минут ярым вакытыгыз булачак аны Но белешер өчен. Давай без тизрәк. Миндә миндә бар э, шәп кенә бер картина. Бу э, рубрика атала Бу кем бу дип. Яисә бу ни бу? Яш. Аузыңны 80-90. Күрше Фәрит абый дип торам. Кем кемгә ошаган? Нишләттегез моны? Бу теге пахмелдән интеккән төлкегә ошаган. Я бүре. Сез моны кем бүре белән төлкене нитте? Мин бу Давай картинаны миңа лучше сразу ток бәрегез, ә. Көлеп үлә яздым. Юк, әйдә шалтыратабыз видеосвязь буенча бер акыллы кешегә. Э, Бармы зоопаркта эшли торган кешеләрең? Юк. Моны, Биологлар бәлки телефоныңда. ну, моны кем дип әйтеп була инде? Белмим. Син әйтмеш пахмелдән интеккән я бүре, я төлкегә ошаган. Каян таптың син моны? Мин белмим, интернетта килеп чыкты, көлеп үлә яздым. Шуңа алдым. Шундый ошады. Моны походу скрещивать иткәннәр. Булырга мөмкин. Минем андый дуслар юк, хайваннар. Әй, хайваннар да шит. Әйдә, әйдә, шалтыратабыз. Табабыз хәзер берәр акыллы кешене. Борчылма син бер дә. Менә бу вакытта шалтыратырга кирәк Алмазга. Каян белсен инде Белмим Алмаз андый инде әйберләрне. Так, Алмаз Мирзаянов. Юк. Наилә апа Алмаз тещасы. Алмаз Мөхәммәтдинов. Бит шундый ни бар? Коллекционер мин кеше тещасы дип утырам. Так, Җәвит Шакиров. Җәвит абый явно бу вакытта видеозвонокны алмас. Рөстәм Закиров бар менә. Рифат Зарипов. Әйдә, Рифат Э. Зариповка шылтыратыйк әле. Рифат авылда ул. Не абсаный. Вадим Захаров. Юк, Вадим. Вадим Захаровка ошаган. Минекеләр дип тә ачуланып йөрсен. Так. Илшат Баян. Әйдә, бармы берәнди укытучың, биология укытучысы? Зоопаркларда эшли торган, белмим, теге воспитатель балаларыгызның анда, балаларның укытучылары. Тагы сорауларың калдымы? Мин сиңа ярдәм итәсем килә. Юк, җавап, беләсеңме, ике сүздән тора буның исеме. Ике. Әгәр хотя бы берсен әйтсә, мин дөрес җавапка саныйчакмын. Ну, явно бер сәгать төлке диячәк или бүре. Ул бит. Видеодан күрмәгән. Рафис Калимуллин. Рафис, юк, ведущийлар буенча шалтыратсам әйтер әле ул. Квартира. Кем бу дигән, кем бу номеры бар? О, кем бу? Кем син, кем син? Өч номер. Кем бу? Кем син, кем син? Юк. Кем син? Так, давай конкретно думать. Кент, Киви. Юк. Кемгә шалтыратып буласың? Гөлнара кредит. Менә моны залогка алмаслар микән? Кызым. Кызым юк. Кызым, кызымның телефоны да юк аның. Ә, аба, аба, минем номерны кодировали юк дип сохранить итеп куйдың әллә? Ну, шалтырат дигән шуларга. Әйдә, давай. По-любому белә. Давай, Видеосвязьдан шалтыратам. давай. Күрсәтерсең, әме, әйбәтләп. Так. Кая саңа менә ничә видеосвязь? Ә, нидән шалтыратырга кирәктер? WhatsAppтан, әме? Давай. Кодировали люк. Синдер бит инде. Мин инде, мин әйе. Все. О! Сәлам. Лилия, сәлам. Шалтыратма тапшыруында утырайым. Ведущий пока чыгып китте. Сорау шундый. Менә шушы рәсемдә нинди хайван? Кем дип уйлый? Менә бите белән сиңа да ошаган ул. Бу Тибет төлкесе. Тибет төлкесе. Кибет төлкесе. Тибет, Тибет. Тибет, Тибет. Тибет. А что, син үрчетәсең, что ли, аларны? Сразу җавап бирдең. Мин просто бик акыллы. Тибет төлкесе. Рәхмәт, Лилек, ведущий килә. Давай. Не дай бог дөрес түгел. О, Лилия! Сәлам. Шалтыраттым мин. Ага. Бер Лилекка. Акыллы, акыллы Синең кешегә. белән бер тирә ул. Ага. Теге ди, Кем ди? тегенең төлкесе. Кемнең? Тибет. Тибет төлкесе. Ә, Лилия Кадырова бу ә, хайванны э, Тибет төлкесе дип әйтте һәм ни шаккаткыч. Менә сез аңгыра-аңгыра дисез мине, ә мин акыллы. Тибет төлкесе дөрес җавап. Yes! Менә хәзер э, телефон кенәгеңдә иң акыллы кешенең кем икәнен белдең инде. Да, Лилия, бөтенесен сызып ташлыйм. Сине калдырам. Бөтен кеше шулай ди. Так что, рәхмәт, ярты нервымны бетергәнегез өчен. Болай тирләгәнем юк әле. Бер сөяк аркылы чыгып, икенчесеннән чыкты бугай бу. Да, исән калдың ич иң мөһиме. Нормально. Нормально. Димәк, э, Шарапҗан, Рамил э. Шараповка сәлам әйтерсең, рәхмәт әйтерсең килгәне өчен. Сиңа да рәхмәт, бик зур итеп кулыңны кысам. Концертларыңны анонсировать итәргә кирәкме? Банкетларга кая кайтасың? Сабан туйларында, яшьләр көне, дуслар көне. Моның ничек батарейкасын сүндереп була ул? Лилия. Анонс кирәкме сиңа? Анонс Син мине не волновай. Тапшыруларың уңышлы булсын давай. Рәхмәт. Халык яратсын, андый-мондый яратмаса минем кебек, оставь на меня покой. Вот и все. Все, рәхмәт Шәрәфҗанга бик зур итеп, сезнең белән сау буллашабыз. Пока-пока. Исән калдым ахыры.